Хәерле көн, Татарстан, хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Студияда сезне мин, Эльза Әхмәтҗанова сәламлим. Шушы минутларда безнең белән булган тамашачыларга тапшыруыбызның иҗат төркеме белән бергә иң изге, иң матур теләкләрдә калабыз. Бүгенге көн календар битләренә берничә үзенчәлекле бәйрәм белән кереп калган. Шуларның кайберәүләрен карап китик әле бергәләп. 1945 елның 24 июнендә СССРның Бөек Ватан сугышында фашистлар Германиясын җиңү хөрмәтенә Мәскәүнең Кызыл мәйданында Совет гаскәрләренең тарихи җиңү парады уза. Иртәнге сәгать 10-да Советлар Союзы маршалы Георгий Жуков ак атка атланып Спас капкасыннан Мәскәүнең Кызыл мәйданына чыга. Парадта тантаналы марш белән фронтның җыелма полклары, фронт һәм армия җитәкчеләре, Советлар Союзы геройлары атлый. 1941 елның 24 июнендә Бөек Ватан сугышының 3нче көнендә Совинформбюро, Совет мәгълүмат бюросы оеша. Легендар диктор Юрий Левитанның «От советского информбюро» сүзләрен ишетүгә бөтен союз буйлап миллионланган кеше радио алучылар янына җыела. Соғышның беренче көннәреннән үк Совинформбюро фронтлардагы, тылдагы һәм оккупацияга эләккән җирләрдәге эш торышы, партизаннар хәрәкәте турындагы рәсми мәгълүмат тапшыра, радиодан, газетлардан һәм журналлардан хәрби вакыйгаларны яктырту белән җитәкчелек итә. Бүген халыкара феялар көне. Кешеләр элегелектән фантастик җан ияләренә аеруча мөнәсәбәттә була. Кемдер алар турындагы бәйтләрне балаларны куркыту өчен кулланса, кайберәүләр исә әкиятнең чыннан да кайдадыр якында гына чын булуына ышанырга тели. Мондый хыялыйлар арасында аеруча популяр җан ияләре феялар була. Чибәр күбәлекләргә ошаган бу әкияти җаннарга мәхәббәт шул кадәр нык булган ки, хәтта алар хөрмәтенә халыкара бәйрәм дә уйлап тапканнар. Тапшыруыбызны гаилә ялына багышланган сәхифә белән дәвам итәбез. Кәрәзле телефон кешенең шәхси әйбере. Психологлар шулай саный. Әмма һәр хатын-кыз да бу фикер белән килешми икән. Көнче хатыннарның гаджетларны даими тикшереп торулары гадәти күренешкә әйләнгән. Ир, хатын һәм кәрәзле телефон мөнәсәбәтләрен психология белгече Вәсилә Шәмсевәлиева ачыклый. Ир һәм хатын арасында кәрәзле телефон. Әле моннан бер 15-20 ел элек бу теманың актуальлыгы юк иде. Гомумән бу тема турында сөйләшүче дә юк иде. Хәзер инде бик еш кына бу хакта фикер алышабыз. Хәтта миңа консультацияларга килгәндә дә кешеләр шундый сораулар бирәләр. Ир һәм хатын рәхәтләнеп яшәп ятканда, гаилә тормышы гөрләп барганда, алар арасына кәрәзле телефон килеп керә. Дөресрәге кәрәзле телефон түгел, ә кәрәзле телефонда булган мәгълүмат. Хатын-кызлар кулларына иратның телефонын төшерсәләр, аны карамыйча булдыра алмыйлар. Һәм анда булган мәгълүматны күреп, соңыннан гаиләдә ир һәм хатын арасында күп кенә низахлар да килеп чыга. Минем монда һәр вакытта да шундый сорау бирәсем килә. Беренчедән, сез әлеге телефондагы булган мәгълүмат белән нәрсә эшләргә җыенасыз? Һәм андагы мәгълүматны күргәннән соң, белгәннән соң сезнең тормышыгыз ничек үзгәрер дип һәр вакытта да мин сорау бирәм. Бу сорауга җавап эзләгәндә, инде гадәттә телефонны алып, андагы мәгълүматны караган булалар, күргән булалар һәм инде низах башланган була. Биредә тагын бер тапкыр кешеләрнең шәхси шикләре турында әйтеп китәсе килә. Кайбер гаиләләрдә кәрәзле телефон гадәти әйбер һәм бу әйбер минеке икән, димәк бу әйбер уртак дигән фикер бар. Ягъни мәсәлән, иратларда, хатын-кызларда үзләренең шәхси кәрәзле телефоннарын үзләренең ирләренә яисә хатыннарына биреп торалар. Менә кара әле шунда теге кешегә шалтыратып ал әле. Яисә кара әле менә мин анда заказ биргән идем интернеттан, шуны карап ал әле дип, бер-берсенә бу телефонны бирәләр. Мондый очракта без барыбер дә кәрәзле телефонның шәхси әйбер булуын истә тотып, бары тик безгә рөхсәт ителгән кадәресен генә карарга тиеш булабыз. Әгәр дә инде без рөхсәт ителмәгән очракта ничек тә телефонны кулга төшереп, андагы мәгълүматны карый башлыйбыз икән, биредә кешенең шәхси шикләрен үтеп кереп, аның теләгеннән башка, аның рөхсәтеннән башка без аның шәхси тормышында казынабыз дип әйтергә мөмкин.
Ләкин бу вакытта ирләр һәм хатыннар, гаиләдәге кешеләр әйтәләр, без бит инде бер бөтен гаилә, безнең бернинди серләребез дә юк, безнең телефонда нәрсә булса да ярый, рәхәтләнеп карасын дип әйтүчеләр бар. Ләкин мин моның белән килешмәс идем. Без гаилә корган вакытта барыбер шәхес булып калабыз. Гаиләдә аерым ир-ат, аерым хатын-кыз шәхесенең булуын истән чыгармаска кирәк. Ә телефон бүгенге заманда инде ул шәхси әйбер, һәм анда шәхси мәгълүмат сакланырга мөмкин. Миндә аерым шәхес булганга күрә әлеге мәгълүматны беркемгә дә күрсәтмәү хокукы бар. Һәм мин әлеге хокукны төгәл билгеләп куям икән, мәсәлән, телефон бары тик минеке. Телефонга кирип карарга кирәкми, андагы мәгълүмат сиңа кирәк түгел дигән әйберне белдерәм икән, икенче якның, гаиләдәге икенче кешенең моңа хөрмәт итеп каравын һәм аның әлеге кагыйдәләргә буйсынуын, әлеге кагыйдәне кабул итүен телим димәк. Шуңа күрә кәрәзле телефонның шәхси мәгълүмат тупланган урынын булуын истән чыгармаска кирәк. Әгәр дә сезнең каршыгызда башка кешенең, сезнең ирегезнең яки хатыныгызның телефоны ята икән, аны кулыгызга төшереп, икенче берәү күрмәгәндә генә анда нәрсәдер карап утыру, бу шәхси пространствоны бозу булып санала. Үземнең тәҗрибәдән чыгып шуны әйтәсем килә, элегрәк күбрәк хатын-кызлар телефонны карый дигән фикер туса, хәзер инде бу алай түгел. Ирләр дә, хатын-кызлар да бер тигез дәрәҗәдә үзләренең тормыш иптәшләренең телефоннарын карап, күзәтеп, тикшереп торасылары килә. Миңа калса, гаиләдәге мөнәсәбәтләр югары дәрәҗәдәге ышанычка нигезләнеп корылса, һәр кешенең шәхси кәрәзле телефоны өстәлдә тик кенә ятып торачак, һәм инде башка берәүнең бер кайчан да бу телефонны алып карыйм әле, нәрсә бар икән дип, анда андый теләге тумаячак. Телефон шалтыраса да, телефонга ниндидер мәгълүмат килсә дә, ниндидер хәбәрләр килсә дә, ул аны бер кайчан да барып алып карамаячак. Әлеге күрсәткеч гаиләдәге мөнәсәбәтләрнең яхшы булуын, бер-береңә карата булган ышанычның булуын раслап торыр. Шынлап яшәү өчен җирдә кирәк ярату гына, хисләреңне бар дөньяга сөеп тарату гына. Нәҗибә Сафина. Сез хәерле көн Татарстан тапшыруын карыйсыз, матур көннәр теләп дәвам итәбез. Татар хатын-кызлары әлегелектән үзләрен бизәргә яраткан. Гадәттә, бизәнү әйберләренең авырлыгы 6 килограммга кадәр җиткән. Беләзек татар костюмының мәҗбүри элементы булып торган. Аларның саны буенча хатын-кызның ханыммы ул яки туташмы икәнен белеп булган. Серле хәзинә сәхифәсенең бүгенге чыгарылышы беләзеккә багышлана. Сәхифә Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар теленең һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе ярдәмендә гамәлгә ашырылды. Йортның һәр тарафын, өйнең һәр почмагын яктырта синең нурлы йөзең. Я Раббым, бу заманнан сакласын кулыңдагы беләзегең, дип яза Зөлфәт Хәким. Хәер, ул гына түгел. Җырга, моңга, шигъри юлларга салынган беләзек чыннан да сихри кешеләргә эя микән? Бүген шул турда булыр. Гөлшат ханым, ни өчен беләзеккә шул кадәр зур игътибар бирелгән? Хатын-кызларыбыз элек-электән үк кулларын беләзек белән бизәргә яратканнар. Беләзекләр алар татар костюмының мәҗбүри элементы булып та саналганнар. Ирле хатын-кызлар ике кулда парлы беләзекләр тагып йөриләр.
беләзекләр. Алар инде бик киң таралган тоташ беләзекләр. Алар менә бу кашлы беләзек дип атала. Уртасында ахак, сирдалик, кырыйларыннан вак-вак фирәзәләр тезелгән. Мәрҗән дә бар, аметист та бар. Монда инде гравирлау техникасында, яисә чыкку техникасында матур иттереп рәсемнәр дә ясалган. Монда күбесенчә инде үсемлекләр яисә Коръәннән сүзләр дә бар. Тормышка чыга торган хатын-кызлар парлы беләзек кигәннәр. Алар инде үзләренең статусларын шулай күрсәткәннәр һәм инде гаиләдә булган бәхетен саклар өчен менә шундый матур иттереп парлы беләзекләр киеп йөргәннәр. Менә бу көмеш тоташ беләзек. Бу беләзек миңа Мәскәүдән килде. Аның хуҗасы Мәхүб Җамал исемле бер апа булган. Анарга 16 яшь булганда ул кияүгә чыгарга җыенган һәм инде аның булачак хәләл җәфәте таныш көмешчедән анарга менә шундый матур беләзек ясаткан. 1920 елда октябрь аенда ясаганнар. Һәм инде аның турында язылуы да бар. Гомер буе бу беләзек бер гаиләдә булган. Алар парлы булганнар. Балалар арасында аннары бүленгәннәр инде. Әни истәлеге булып калсын өчен. Менә шундый тарихлы көмеш беләзек. Кайбер беләзекләргә Коръән аятләреннән алынган гарәпчә язмалар, дугалар язып куйганнар. Кай вакыт аларга иясенең исеме дә язылган. Менә бу алтынга манган беләзекнең уртасына 2 вак тиен асып куйганнар. Һәм менә бу беләзекләр шилтермәкле дип аталганнар. Менә бу тоташ каралту техникасында ясалган беләзекләрнең очларында каптырмалары бар. Беләзек кулдан төшеп калмас өчен аларны шулай иттереп ясаганнар. Менә бу да аерылып торган ахак ташлардан ясалган беләзек. Урталарында вак-төяк тимердән ясалган чылбыр белән туташтырылганнар. Бу да инде кулбау дип аталган. Яшь кызлар, яшь үсмерләр бик кызык формадагы беләзекләр кигәннәр. Ул кулбау дип аталган. Ул менә шушындый каптырмаларга беркетелгән инҗе яисә мәрҗән җепләреннән торган. Монда инде сакланып калмаган, монда каптырмалары гына калган. Һәм инде ул инҗеле, мәрҗәнле беләзекләр кул буынында иркен йөргәннәр. Кайбер вакыт аларга тагын тимер чылбырлар булса, хәрәкәтләнгәндә чылтырый торган булганнар. Инҗе дә, мәрҗән дә кызларның кулбауы.
Менә бу ике беләзек бик кызык техникада ясалган. Менә бу асыл ташлар түгел. Бу гади генә пыяладан ясалган. Әмма ләкин астына төсле фольга куелган. Шуңа күрә бу пыяла асыл таш булып күренә. Якут яисә аметиста дияргә була. Менә бу инде иң киң таралган каралту техникасында ясалган беләзекләр. Монда төрле орнаментлар бар, үсемлекле дә, йолдыз да төшкән, геометрик орнаментта. Бу беләзекләрне безнең Казан арты якларында ясаганнар. Олар инде төрле авыл хатыннары да кия алган, шәһәр хатын-кызлары да. Ул көндәлек һәр көн кия торган гади генә беләзекләр булган. Июнь айында без Эмиль Җәләлетдиновны искә алабыз. Татарстанның халык артисты, бәрхет баритон тавышлы җырчы июньдә дөньяга килә. Репертуары да ис китәрлек бай була аның. Анда 500-дән артык халык җырларını алып, чит ил, рус һәм татар композиторлар әсәрләре керә. Эмиль ага Җәләлетдинов башкаруындагы җыр тапшыруыбызны төгәлли. Мин исә Эльзахмәтҗанова сезнең белән сау булашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Yazılar şəşəq ata, Dibrəngəli kebek atal, Ağ jirkəndə yak күңелем белән, Yanlarına kiləm qarşığa.